Hayırlı kеш efirde yanılıklar, stüdyoda men Rimma Avzalova bugünkü çıkarılışta. Allah yurtları sonu arta, Müslüme oğlunda doğun bir meşitken igiz salındı. Babaylarda maşina yarata, yol hareketi iminligi üçün cevaplılar avtobabay belgisini uzdırdı. İşke birsen şın küngel, motorluk yaratışı rayondaşlarımız ihatasın gülbakşa etken. Hazır әлге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак районда урып җыю эшләре финиш сызыгына якынлаша. Ырлыкчылык юнәлешендә эшләүче Авзалов фермер хуҗалыгы быел бодай, борчак, кара бодайның яңа сортларын үстерде. Хуҗалык 700 гектарда үстерелгән көзге бодайдан 18434 центнер уңыш җыеп алды. Арпа 584 гектар мәйданда үстерелгән, уңыш канәгатьләнерлек 11545 центнерны тәшкил итә. Хуҗалык борчакның яңа кулон һәм кара бодайның девятка сортында үстергән. Бүген Авзаловлар соңгы мәйданнарда кара будай җыю белән мәшгуль. Бурдан кала, уттан калмый ди халык. 26 сентябрь көне Фәйз Рашитов урамындагы сәүдә үзәгендә янгын чыкты. 2 сәгать эчендә район янгын сөндерү хезмәте ут белән көрәште. Сәүдә үзәгендәге бер сату ноктасына шактый зыян килде. Янгынның сәбәпләре ачыклана. На сегодняшний день это у нас 18-й пожар. В 13:30 поступило сообщение о возникновении пожара в магазине «Экспо». На данный момент идет у нас дознание, и в ходе дознания будем выявлять причину пожара. Кеше Яңарыш микрорайонында яңа мәчеткә нигез салынды. Бу Мөслим авылында төзелүче 5-нче мәчет. Ул Фуат Садриев урамында төзелә. Тантаналы чарада Татарстан мөселманнарының дини назараты аксакаллар шурасы рәисе Айрат хәзрәт Әюпов катнашты. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Районда барлыгы 34 мәчет эшләп килә, тагын 4-се төзелү стадиясында. 26 сентябрь көнне мөселманнар тагын бер матур вакыйганың шаһитләре булды. Яңарыш микрорайонында тагын бер Аллаһ йортына таш салынды. Күңелеңдә шатлык булганда, күңелеңдә җиңеллек булганда, яки күңелеңдә ниндидер авырлык булганда, үзеңнең иң янында уңайлы бер җиргә барып, намазыңны укып, сорауларыңны биреп, яки просто утырып уйланып, Аллаһ Тәгаләдән сорау мөмкинлеге булсын өчен. Шуңа күрә бик шатлыклы хәбәр районыбызда бүген. Мәчетнең урыны бик отышлы сайланган диде чарада катнашучылар. Хактанда 5тә көннән-көн зурая бара. Яңарыш микрорайонында гомер итүче гаиләләр бу эшнең көтелгән булуын билгеләп үтте. Мәчетне райондашыбыз Илгиз Исламов салдыра. Үземнең дә күптән теләк бар иде. Барыбер бит инде менә гомер буе шушы җирлектә яшәп, бөтен нәсел шушы җирлектә яшәгән халык өчен булсын, халык тиге рәхәтләнеп йөрсен, ул барыбер динне кеше, җүнне кеше диләрме инде бар, иманы булса кешенең, әзме күпме шунда халыкка файдасы тисен. Төзелеш эшләрен алып баручы компания эшләрне 2 ел эчендә төгәлләргә ниятли. Мәчетнең имам хатибы да билгеле. Ислам исемен йөртәчәк 5-нче мәчет белән Ринас хәзрәт Нәбиев җитәкчелек итәчәк. Бүген көндә Ринас хәзрәт Мөслим мәчетенең имам хатибы вазифасында. Аллаһ насыйп итсә инде 2 ел дәврендә аякка басыр дигән өмет белән Аллаһка тапшырып башладык. Аллаһ тәгалә эшебезне уң кылсын. Шушы инде Аллаһ йорты, халыкка хезмәт катырган. Шушы Аллаһның йортында инде Аллаһны бийекләп, алаклап, намазлар укып, төрле мәрәсемнәр үткәрде. Аллаһ насыйп итсә, бүлмәсе булачак. Шунда инде төрле мәрәсемнәр үткәреп, ифтарлар үткәреп, бер Аллаһны бийекләп, алаклап яшәргә насыйп итсен. Бина торгызылгач биредә мәрәсин ифтар бүлмәләре дә булачак. Софка басачак Аллаһ йорты намаз укый торган урынына булып калмыйча, төрле укулар, Коръән ашлар оештыру, никах, исем кушу кебек матур гореф-гадәтләрне үткәрү урыны да булып хезмәт итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көнне тагын бер истәлекле чара булды. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Миргариф Ханнанов яшәгән йортка илмә такта куелды. Тантаналы чарада район җитәкчелеге дә катнашты. Миргариф абыйның бакыйлыкка күчүенә 2 ел вакыт үтеп китсә дә, мөселманнар легендар шәхесен онытмыйлар. Аның үзгә тавышы, тембры чыннан да кабатланмас иде. Хәтле чараны мин әле үтәйтмәдем, көтмәдем дә. Чөнки без бик гади яшәдек. Һәм үзләр шулай гади булды, үзен күрсәтергә тырышмады бездә. Һәр даим аның җырларын яңартып торалар.
менә мәдәният хезмәткәрләренә һәм җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Озак еллар укытучы парт оешма секретары булып эшләгән. Район мәдәният бүлеге җитәкчесе вазифаларын башкарган Миргариф Ханнановка Татарстан Республикасының от казанган мәдәният хезмәткәре дигән исем дә юктан гына бирелмәгән. Районның йөзе кашы булуы өстенә район мәдәниятен үстерүдә дә үзеннән зур өлеш керткән кеше ул. Истәлек тактасы кую. Бу моңа бик лаек шәхес. Ул Миргариф районда гына түгел, Татарстанда читтән булган шәһәрләрдә дә билгеле шәхес. Әлмә токтаны ясату чыгымнарын Миргариф абыйның дусты Фәнис Абдуллин белән Фәйзел Бакиров, Мөдәррис Тимергалиев бергәләп күтәргән. Ак мәрмәр ташка райондашыбызның исемен ую, дизайнер эшләрен Азнакайның хәтер хезмәте башкарган. Талант ияләренең исемнәре теркәлергә, язылырга, талантлар онытылмаска тиеш ди Фәнис абый. Бик шатланып, бу Әлмә тактаны шатлык белән эшләдек. Чөнки ул районыбызда гына түгел, республикада да танылган җырчы, аның халыкчан тавыш, кеше ярата торган, халык ярата торган тавыш, моңлы тавыш, киң диапазонлы. Аның кебек җырчылар бик сирәк һәм бер гасырга берничә генә кеше туарга может. Тантаналы чара үз эшчәннәренең Миргариф абый репертуарындагы җырлары белән үрелеп барды. Миргариф абый белән тыгыз элемтәдә булган иҗатташ дуслары аның турындагы истәлекләрне барлады. Чара ахырында Миргариф абыйның каберенә чәчәкләр салынды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 1 октябрьдә өлкәннәр 10 көнлеге башлана. Мөслимлеләр декадага 24 сентябрьдә ук старт бирде. Бу көнне Мөслимдә беренче тапкыр автобабай бәйгесе узды. Тулырак Фәрида Гайнетдинова репортажында. Бәйге Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе тәкъдиме белән үткәрелде. Өлкәннәр декадасы кысаларында уздырыла. Монда инде безнең өлкәннәр катнаша, үзләренең автотранспорт йөртү осталыкларын сынап карыячаклар алар. Теорияда һәм практикада. Чарада катнашучылар иңлек районның Дасаф бүлегендә сорау имтихан тапшырдылар. Бу конкурста 5 өлкән кешебез катнаша. Шуларның иң зурысы яшы буенча Тазиев Дамир, Иске Карамал авылыннан. Ул 41 елгы 83 яш. Шуңа карамастан, бүгенге бу практик ярышта ул үзенең осталыгын, машина йөртүдә осталыгын күрсәтте. Бәйгенең икенче өлешендә катнашучылар практик биремне башкардылар. Районда Саф бүлегенең полигонында кагыйдә буенча юлдан узып, билгеле урында борылу, машина туктавына керү кебек сынауларда осталыкларын күрсәттеләр. Әдәрәк каушатта инде. Ну, йөрдек инде. Бәле бул хамында автобуста йөрәм, балалар йөртәм. Кагыйдәләр үзгәргәнме сезнең? Үзгәргән. Ну, әдәрәк укыдык инде. Телефонда да бар икән хәзер. Бабайлардан бик канәгать, аккуратно йөриләр. Юл йөрү кагыйдәләр төгәл үтиләр. Киләчәктә бабайлар саны күбрәк булсын иде, бу ярышларны күбрәк үткәрергә. Гомуми нәтиҗәләр буенча беренче урынга Рафит Фазлыев лаек булды. Мирзанур Гыймаев икенче урынны алды. Өченче урында Инсаф Солтанов. Районда Саф бүлеге барлык катнашучыларны һәм кунакларны куйнар чәй һәм тәмле ризыклар белән кунак итте. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Теманы дәвам итеп, җирлегебездә гомере буе актив тормыш алып баручы өлкәннәр күп. Туйгылда улында яшәүче Румия Миңнеханова шуларның берсе. Авылдашлары аны яратып ак әби дип йөртә. Румия Пазак еллар авыл китапханәсендә хезмәт куйган. 20 елдан артык Туйгылда авыл җирлеге секретаре вазифаларын башкарган. Лаеклы ялга чыккач, 30 елдан артык абыстай буларак дини юлалар башкарган. Бүген дә дин гыйлемен таратуда ярдәм итә ул. Румия Миңнеханова шушы көннәрдә 90 яшын тутырды. Коллегаларыбыз аның шатлыгын уртаклашып кайтты. Румия Миңнеханова үзе Күбәгә авылы кызы. Урта мәктәпне тамамлагач, яхшы укучы буларак, аны табын мәктәбенә эшкә юллыйлар. Мен 53 елда 10 классны бетердем. Ул вакытларда кадерле әле укыган кешеләр. Табынга җибәргәннәр укытучы итеп 30 балалы бер класс бирделәр, бакча утарга инде. Бер бала тыңламый, мен теге балага китереп типтем дә әйбәтләп кенә. Шуннан теге бала җылы-җылы кайтып китте дә, әнисен алып килеп, бөтен мәктәп купты. Мен җылы-җылы Күбәккә кайтып киттем. Шулай итеп, үзе дә сизмәстән Туйгылда улнашка килә кыз. Ул чорда китапханәләрдә китаплар да байтак, китап яратып укучы яшьләр дә бик күп. Яшь кенә ут парчасы Румия авыл яшьләре белән бик яратып аңлашып эшлиләр. Укучылар бик күп, яшьләр белемгә омтылдылар. Кинолар була торган ие. Бергә клубы да булды, китапханәсе дә булды.
план бирә торганнары, мәсәлән, 500 китап укучы, 200 китап укучы, шулай итеп план бирә торганнары, фәлән китап 20 елга бер кеше 20 китап укырга тиеш дип шундый жүкләмәләр бирә торганнары. Шушы клуб елында ул үзенең гомерлек парын да очрата. Тойгелденең иң матур һәм батыр егетләреннән берсе булган Түлфәт Шәмсетдинов Румияны үзенә карата да куя. Егетләр күп инде. Шунда шушы берсен генә яраттым. Шәмсетдинов Түлфәт исемле гармунчы. Гармунчы кирәк безгә клубта эшләгәндә. Шул гармунчы егет мине күреп алды да жаңадан кырына җибәргән соклап куйды. Авыл китапханәсендә 20 ел хезмәт куя Румия Миңнеханова. Авыл советына секретарь кирәк булгач, авыл җитәкчелеге әлбәттә әлеге җаваплы һәм катлаулы вазифаны Румияга ышанып тапшыра. Шуннан председатель ширләде, яңадан председатель булды мәле бер 5 ел. Шулай итеп, яңадан шул секретардан пенсияга чыктым инде. Менә һәр бер хуҗалыкка налог, страховой дигән әйберләр бар. Менә шулар авыл советы өстендәге 5 тәңкә, 3 тәңкә итеп түли торганнары. Шул акча җыеп та үтте инде гомер. Әлеге җаваплы хезмәтне 20 елдан артык алып бара Румия Миңнеханова. Бәхетле әти-әнине сөендереп, бер-бер артлы Илфак, Зөлфия, Фаягөл, Илһам һәм Рәмилә дөньяга киләләр. Балалар да үзләре кебек тырыш, укуга тартылучы булалар Румия һәм Түлфәтнең. Өйдә булгандыр балалар, безнең әни кич белән клубта, көндез агыйдатыр. 12-дән библиотека, аннан соң клуб. Буны бик күрмәдек тә, әби булды. Әби белән 5 бала үстек. Мен инде үзем китапханәче булып эшлим. Ул китапханәче булып эшләү тоже шараклы булмагандыр. Аннан соң әле кайбер китапны сорыйм, бу китапны әни укый. Юк, әле яшен җитмәгән. Менә үзем китапханәче булсам, любой китапны алып укыйм, имештер. Шуннан киткәндер инде ул. Инде син врач буласың да, син врач буласың. Мин ул вакытта врачның нәрсә икәнен дә белмичә инде 14 яшьтән бөгелмәгә укырга киттем. Янигә дәгъва белдердем мин. Әни мин монда укый алмыйм. Менә әни бер генә сүз инде. Ничек киттең, шулай барасың тагын кире. Шулай итә укымыйм дия 3 ел үтеп китте. Лаеклы ялга туктагач та өйдә генә утырмый Румия апа. 35 елдан артык абыстай вазифасын башкара. Шушы көннәрдә Румия Миңнеханова 90 яшьлек олуг юбилеен билгеләп үтте. Шул уңайдан ул котлаулар кабул итте. Юбилейны котларга район советы башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов килде. Азат Әхмәтҗанов юбилейга район башлыгының котлауларын җиткереп, рәхмәт хатын һәм тәмле күчтәнешләр тапшырды. Хөрмәтле Румия апа, туган көнегез олы юбилейгыз белән котлап, сезгә сәламәтлек, иминлек, хәерле гомер кичерүегезне телим. Туачак һәр көн сезгә зур куаныч һәм шатлыклар гына алып килсен дип, сезне Альберт Ильич Хузин тәбрикле ярама. Илгиз Низамов та тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Румия Миңнеханова шулай ук Тойгелдә авыл җирлеге башлыгы Дамир Минхаҗевның һәм авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Рауил Минхаҗевның да туган көн котлауларын кабул итте. Бүгенге тормышыннан бик канәгать юбиляр. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз махсус хәрби операциядә катнашучыларга төрлечә ярдәм итә. Ризык әзерлиләр, киемнәр тегәләр, коры душ та ясарга өйрәнделәр. Балалар да ярдәм кулын суза. Мөслим гимназиясе укучылары солдатка хат акциясына кушылды. Балалар хәрбиләргә рәхмәтен белдерә, теләкләр яза. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Мәктәп укучылары 2 ел дәвамында солдатларга ихлас теләкләр белән өчпочмаклы хатлар юллый. Егетләр бу хатларны көтеп ала, алардан рәхмәт сүзләре дә бик еш килә. Саклап кына куен кесәләрендә, йөртүләрендә әйтәләр. Гимназия укучылары даими шулай солдатларга хатлар җибәрү акциясендә катнашалар. Бу инде безнең ерак җирләрдә хезмәт итүче батыр егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсын өчен, аларның күңелләрендә җылы булсын өчен языла торган хатлар. Алар һәр вакыт үзләренең тылда шушындай поддержка бар икәнен аңласыннар өчен инде һәр вакыт үзләрен көтәләр һәм аларны истәп тоталар икән белсен өчен оештырылган акция. Пусть все солдаты быстрее возвращаются на родину, мы их всех очень сильно ждем. Пусть они все останутся живы и невредимы. Пусть война быстрее закончится и пусть будет мирное небо над нашими головами. Балалар солдатларга сәламәтлек һәм тиз арада өйләренә кайтуларын теләде. Шулай ук тыныч күк йөзе өчен рәхмәтләрен белдерделәр. Мондый хатлар ярдәм сүзләре генә түгел, ә якташларыбызның рухын күтәрү өчен менә дигән мөмкинлек тә булып тора. Без солдатларга хатлар язабыз. Бу салкын көннәрдә аларны бу хатлар җылытсын.
Балалар солдатларга җылы теләкләрен җиткерде. Әлеге акция буыннар элемтәсе символы булып тора. Ватаныбызны саклаучыларга теләктәшлек күрсәтү, махсус хәрби операциядә катнашучыларның иңнәренә батырлык канатлары куйсын иде. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Махсус хәрби операцияда районыбыздан берничә 100 кеше катнаша. Русшуган авыл җирлеге хәрби операциягә иң күп егетләр узаткан җирлек. Шуганда яшәүче Андрей Катков махсус хәрби операциядан юлга кайтты. Коллегаларыбыз Андрейның һәм аның якыннарының сөенечен уртаклашты. Андрей Катков Рушуган авылы егете 2023 елның маенда контракт төзеп, махсус хәрби операцияга алына. Бүген көндә райондашыбыз Туган авылында чираттагы операциядә яраланып, ул тернәкләнү курсы уза. Как бы сказать, друг мой хороший тоже посоветовал, да, и вот я для родных и близких, подумал так, что, чтобы к нам это все не попало, я пойду туда. Ощущение, нормальное ощущение, хорошее, и туда хочу назад. После вот, третьего ранения все равно тянет туда, к своим там друзьям у меня. Ил буенча шушындый хәл булганда өйдә ятып булмады ди Андрей. Контракт төзү уе мобилизация башлангачта барлыкка килгән булган. Хәрби хезмәт үтү бер батырлык булса, ил белән бергә булу каһарманнар адымы ди батыр райондашыбыз. Вот это у нас все хорошо. Форма, еда, вода, все есть. Ну, по мне как бы так-то и видно, что... Ну, да, бывают там переживания, потому что куш маленький не лезет, но, естественно, на нервной почве там худеют ребята. Контракт төзеп киткәнче Андрей тормыш иптәше Елена белән хуҗалыкта күпләп мал тотканнар. Гаиләдә 3 бала үсеп килә. У нас 3 детей. Маленькой дочке 5 годиков, сыночке 6 лет, старшей дочке 17. Очень все ждем его домой. Надеюсь, что война быстрее закончится. Андрейга малыш позывной биргәннәр. Әкәмәт зур гәүдәле баһадирдай төз егеткә шушындый позывной бирүнең дә үз сере бар. Балаларча ягымлы елмаюы эшкәрсезлеге өчен бирелгән ул аңа. Из нашего поселения в зоне СВО служит более 20 человек. Мы за наших ребят очень гордимся. Для нас они герои. По силе возможности помогаем семьям. Катков Андрей у нас уже тоже 2-й раз пришел, тоже по ранению, на реабилитацию. Мы очень ждем наших ребят. Андрей махсус хәрби операциядә пулеметчы булып хезмәт итә. Шулай ук яукырыннан яралыларны һәм вафат булганнарын да алып чыга. Батырлыгы, тырышлыгы һәм күпләрнең гомерен саклап калган өчен аңа батырлык өчен медале бирелгән. Моннан тыш тагын бик күп медальләр иясе Андрей. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Уразмәт авылында гомер итүче Гүзәлия Шәйгәрданова 30 елдан артык гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган. Аның 6-7 ел элек башланган шөгыле турында күпләр белмидер дә мөгаен. Ул үзе яшәгән йорт тирәсен ботаник бакчага үрелдергән. Коллегабыз Гөлназ Җәлилова гаҗәеп бакчаны күреп кайтты. Уразмәт авылында яшәүче Гүзәлия һәм Илдар Шәйгәрдановларның йорт диварлары ук ерактан чәчәкле баннер белән каршы ала. Йорт үзе эчтән дә, тыштан да чәчәккә күмелгән. Гүзәлия ханым һәр чәчәк турында сәгатьләр буе сөйли ала. Анда минем азгына участок булуына карамастан, менә шушы әйттереп без үзебез инде кулибиннар булгач турба бүгә торган әйбер ясаган идек. Шушы турба бүгә торган белән ясагач менә шушы әйттереп бик җиңел генә, бик рәхәт кенә. Бу якта минем шушы әйтеп розалар баралар. Шушы бик яратам розаларны. Розаларның инде 70-тән артык түрі бар инде хәзер. Һәр төрле тәҗрибәләр үткәрергә ярата Гүзәлия ханым. Яңа сорт виноградны безнең табигать шартларында сынап карыйсы килеп, бакчаның төньяк өлешендә виноградлык булдырган. Бу гараж артында минем Себер ягында виноградны шушай үстереп карыйсым килде. Виноградны инде мин көньяклар өйнең инде көньякларына утыртып бетердем. Күбрәк итеп үстерәсе килде. Шуның өчен инде опытлар үткәрәм. Төрле вакыт дигәндәй дамские пасекалар, витмины пальцы, банановые ножки, менә шушындай яңа төрле бананнарда үстерәм. Бакчада очраклы тишелеп чыккан бер генә үлән дә юк. Дару үсемлекләре тулы бер коллекция булдырырлык. Күп еллык чәчәкләр янәшәсендә синюха, валериана, бергамот, экинацея, мәтрүшкә, 2 төрле чабыр үләне, тагын әллә нинди дару үсемлекләре берничә ел эчендә үрчергә дә өлгергән. Минем монда 20 төрле хризантема бар, алар инде төрле корейский да бар монда, мультифлора да бар, тагын башка төрле яшел һәм странныйрак теге яңа төрле, ят төрле хризантемалар да бар. Хәзер менә бу кыраулар төшә башлагач, без моны кисәбез төптән 5 сантиметр гына калдырып.
кисәбез дә, и калганыннан булардан ширинки ясап, менә шушы дип кенә ширинки ясап, буларны стаканнарга утыртабыз, яки помидор соусына күпләп инде, яки бер тортмага күпләп шушайтып, төбенә инде соусны бит салып калдырабыз, ә инде өстенә балчык салып шушайтып утыртып чыгабыз. Кыяр, помидор бурычларының нинди генә сортлары юк монда. Экзотик җимешләр өчен аерым теплица булдырылган. Безнең якларда кайсыларын үстереп булганын өйрәнеп, Кырымнан, Ростовтан үсентеләр кайтарты Гүзәлия ханым. Мондый җимешләрне үстерә башлаганына инде 7 ел булган. Минем дә күптәннән хыялым бар иде спекуль үстергә дигән. Орлыгын сатып алдым да, мин моны өйдә утырттым кыш көне. Бер төп кенә чыкты да, бу шушлай бик матур камыш булып үсә башлады өйдә. Әйтәм, туктам, әйтәм, син интегә утырма, әйтәм, бик күп суны бетерәсең дип, мин аны җиргә күчереп утыртырга булдым. Менә шушы бер генә төп бу, менә шушының кадәр урман кебек менә шушы. Мин дә моны сораган кешеләргә, менә шушы дисплейлар өлгергән нәрен инде мин кешеләргә биреп торам инде. Кызыксынучанлыгы, тыңгысызлыгы, эш сөючәнлеге белән сокландыра торган кеше Гүзәлия ханым. Шулай булмаса, җиргә төрткән һәр үсемлеге тамыр җибәрмәс, һәр орлыгы тишелмәс иде. Һәрберсе балаларны яраткан кебек кочып, иркәләп үстерә. Шуңа күрә дә алар ел әйләнәсе сулы чәчәкләр, татлы җимешләр белән куандыра. Бу бакчага килеп сәгатьләр буе лекция тыңларга, ят үсемлекләрне өйрәнергә, акыл гына түгел, хис дөньяны да баетып кайтырга була. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Үзе яшәгән тирәлектән чәчкә гөлләргә күмүче райондашларыбыз сыклану ята. Салавыз Мухан авылындагы мөридүче Гөлназ Йосыпова да шундыйларның берсе. Аның бакчасын бүген дә чәчәкләр бизи. Уңган райондашыбыз турында алдагы сюжетта. Гөлназның матурлыкка тартылуы табигыйдыр. Алабуганың культура агарту училищесының режиссура факультетын тәмамлаган кыз кичкенәдән чәчәкләр дөньясына гашыйк. Әнинең ихатасында бер генә сукмак бар иде. Калган бар җирдә чәчкә гөлләр елмая иде ди Гөлназ. Чәчәкләрне ярату инде минем әнидән күчкәндер дип уйлыйм. Чөнки безнең әни кичкенәдән инде без үскәндә, аның өендә дә гөлләр күп була иде, тәрсә төбе, бакчасы шау чәчәкләр була иде. Бәйрәм түгел, ул һәрбер кешегә чәчәк букеты бәйләме бүләк итәргә ярата иде. Моннан 12 ел элек шушы авылда шәхси йорт сатып алган Гөлназ. Иске сарай мунчаларын сүтеп, алар урынында бакча ясаган, берсеннән-берсе мул уңыш бирүче агач куаклар утыртып, 50 төрдән артык чәчкә үстерә ул бүген. Шия, шомырт, крыжовник, карлыган, комырлык, груша, зелпе, виноград һәм башка куак агачлардан быел да мул уңыш алган. Ландшафтный дизайн дип аталайын дөресен әйтсәк, үзем уйлап яки күрәм инде сәхифәләрдә, контактларда, ниләрдә, кешедән ишетәм, шуларны тормышка ашырга тырышам инде. Гөлназ ихатада һәр эшне улы Самат белән бергәләп эшли. Ясалма күперчек, агач тегермән һәм башка агач җайланмаларны Самат мәктәптә хезмәт дәресендә ясаган. Мен 6-нчы класста укыйм. Мен әнимә һәр вакыт булышам. Төрле әйберләр технология дәресендә ясыйм. Менә күперне ясаган идем. Һәм мельницаны. 2нче елны мен хочу ясарга зур теплицаны, әнимә һәм беседканы. Икебез чәй эчеп утырырга. Гөлназ алга таба да ихатадагы һәр урынны үзенчәлекле ландшафт дизайн белән бизәргә уйлый. Ишек алдындагы композицияларның һәр кайсы үзгә итеп эшләнгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Алда сезне сабак булсын тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.